Шағир Абдулла Баттал 1916 елның 1 майында Татарстанның Алексеевск районы Олы Тигәнәле авылында туа. Ватан сугышы башлану белән, аягы зәгыйф булуга карамастан, ул фронтка омтыла һәм үз теләгенә ирешә. Аның кайда ничек сугышканы, ничек әсирлеккә төшкәне әлегә билгеле түгел. Ул Идел Урал легионының антифашистик оешмасының иң актив әгъзаләренең берсе була. Һәлак булган урыны Берлин Плетцензе төрмәсе. Тирә ягы аның яшел камыш, җил тирбәтә ярсу Иделне. Дулкыннарга кояш нуры белән сәлам хатлар язган шикелле. Бар кайгымны онытып, мин дә элек кочагында йөздем Иделнең. Минем кебек хәзер күңел ача күп яшьләре туган илемнең. Әлфия ханым, сез сугыш чорында иҗат иткән шагыйрьләрне эзләп тапкансыз. Алар халык алдында әле танылган да түгел икән. Шул проект турында сөйләгез әле. Бу чыннан да менә бер уникаль проект булды, чөнки без монда видео форматта бөтен кешегә аңлашырлык булсын өчен, бөтен кешегә ишетелерлек булсын өчен 23 сугышта үлгән, әмма ләкин исемнәре халыкка аз танылган шагыйрьләрне барладык, җыйдык. Һәм инде, хөрмәтле тамашачылар, иң беренче чиратта менә шушы шагыйрьләрнең исемнәрен атап, сезгә шундый мөрәҗәгать белән чыгасым килә. Бәлки, менә шушы шагыйрьләрне искә алучы, аларның нәселеннән булган, яки туганнарыннан булган кешеләр табылыр. Әгәр дә шундый кешеләр бар икән, зинһар өчен безнең аска, менә шушы видеоның астына комментарийларыгызны калдырыгыз әле. Без сезне бик эзлибез һәм инде сез безгә икенче яңа бер проект өчен бик тә кирәк. Шулай итеп безнең шушы сугышта үлгән геройларыбызның исемлеге. Айдзәт Аитов, Абдулла Баттал Җәлилче, Нурбаян, Касым Вахид, Лутфи Вәли хәбәрсез югалган, Рәхим Саттар, Хабра Рахман, Габдулла Галиев, Макс Гатау, Шамил Гәрәй, Исхак Закиров, Нух Идрисов, Матросов батырлыгын кабатлаган, Әгъзәм Камал, Гайнан Кырмаш Җәлилче, Мифтах Вәдүд, Сөләйман Мөлеков, Хәйретдин Мүҗәй крематорияда яндырылган, Исмагыйль Шайфиев, Әхтәм Әминов, Мөхәммәд Әхмәд Галиев, Әхмәд Симай Җәлилче, Мансур Гаяз, Демьян Фәтхи. Кемнең дә булса бәлки туганнары бардыр, зинһар өчен, әгәр дә булса тагын бер кабатлап әйтәм, комментарийларыгызны шушы видео астында калдырыгыз әле. Әйтегез әле, сез бу проектны кайчан башладыгыз һәм нинди максаттан чыгып эшләдегез? Беләсеңме, Фәгыйлә, бу проект минем бер 7 ел элек. 7 ел элек минем кулыма Габдулла Галиевның шигырьләре килеп эләкте. Шуннан соң мин бу шагыйрь белән кызыксына башладым. Кем икән соң бу диеп. Бактың исә Габдулла Галиев 1939 елда армия хезмәтенә алына. Ул вакытта бит инде 2 ел ярым хезмәт иткәннәр. Украинага җибәрелә, бу бит инде Советлар Союзы вакыты. Һәм инде менә кайтам дигәндә, менә бүген иртәгә туган ягыма кайтып китәм дип, кулына поезд билеты тотып торганда, кинәт сугыш башлана. Һәм шул бала, 21 яше тулмаган бала, сугышның 20нче көнендә һәлак була. Ул бит менә теге өйләнеп нәсел калдыру түгел, хәтта әле яратырга да өлгермәгәндер. Менә шуларны уйладым да, шулар искә төшкән саен, алар менә һәрберсе шундый шәхес. Һәм
Миңа калса, аларның берсенең дә югалырга хакы юк. Безнең аларның әсәрләрен югалтырга хакыбыз юк. Чөнки аларның бүтән булган милеге, бүтән булган менә шушы нәселе, менә шушы фронтта язган шигырьләре. Аннан соң мин шушы проектны эшләгәндә, хәзерге Казан утлары ул вакытта совет әдәбияты булып чыккан ул. 1941-45 еллардагы журналларның бөтенесен укып чыктым. Фронттан кемнәр нинди әсәрләр җибәргәннәр. Әлбәттә, инде миңа бу хезмәтемдә Истабар язучы Шаһинур абый Мустафин ярдәм итте. Ул мине һәрвакыт менә шушысы шушылай, шушысы шушылай дип, ул аларның барысын да белә. Аның ярдәме белән менә шушы проект безнең эшләнеп чыкты. Әйтәм ич, менә аларның һәрберсе, монда менә мин карап чыксам, аның кайсына 17 яшь булган, кайсысына 21, кайсына 22. Иң теге өлкән дигәненә анда булган 41 яшь. Менә шушылай иттереп безнең бу эш дәфтәре, эш варианты. Менә шушылай Сез иттереп. аларның туганнарын таптыгызмы соң? Юк, әле берсен дә тапмадым. Инде мин аны Instagram битләремә дә сорап язган идем, туганнары булса хәбәр итегез әле дип, тапмадым. Әгәр дә менә безне тыңлап, менә шушы исем фамилияларны ишетеп, кемнәргә булса безнең белән хәбәргә чыкса, сез китап язарга уйлыйсызмы? Гомумән, киләчәктә менә шушы хәбәрсез югалган шагыйрьләрнең исемлеген мәңгеләштерү буенча нинди дә булса планнар бармы? Әйе, менә минем аның киләсе елга, Алла бирсәем, менә шушы ел дәвамында аның туганнары, нәселеннән булган кешеләр әгәр дә табылса, киләсе елга Алла бирсә, минем менә шушындый кичкенә бер төркем оештырып, менә шушы шагыйрьләр белән бергә үлемсез полкка чыгасым килә. Субханалла. Менә бу исем фамилияларны ничек таптыгыз? Бу исем фамилиялары барысы да Шаһинур Мустафинның үлгәннәрнең каберен бел дигән китапчыгында язылган. Чөнки буларны инде Шаһинур Мустафин барлаган, мин менә шушыны, шушы барланган әйберне видео аша, видеороликлар аша халыкка чыгару өстендә эшләдем. Ни дисәң дә, безнең хәзер бит инде теге интернет заманасы, шуңа күрә халык китап укып утырмый, менә миңа калса, менә шушы видеороликлар форматында ул инде халыкка күбрәк танылачак, ул шагыйрьләрне күбрәк кеше беләчәк дип уйлыйм. Менә шушы шагыйрьләрнең исем фамилиясыннан башка нәрсә дә булса, тагын бераз булса да билгелеме? Бәлки алар Татарстандадыр, бәлки Россиядадыр, бәлки шигырьләре бардыр. Әлбәттә, аларның барысының да шигырьләре бар. Алар турында теге кайда туган, сугышка кадәр нәрсә эшләгән, андый һәм ничек вафат булган, һәлак булган, андый информациялар әлбәттә бар. Алар шул ук Шаһинур абый китабында, аннан соң безнең Алар сафта дигән китапта, һәм инде Рафаил Мустафинның Җәлилчеләр китабында. Менә шул ук мәсәлән алыйк без Лутфи Вәлине. Аның 1934 елда китабы чыккан. Ул инде латин шрифтында, һәм 1941 елда ул җибәргән бер шигырь шушы Совет әдәбияты журналына, һәм бүгенге көнгә кадәр ул билгесез солдат. Аның бүгенге көнгә кадәр әле кабере табылмаган. Менә шушы билгесез солдатлар дип әйткәндә, тагын менә Рәхим Саттар турында әйтергә була. Аның аянычлы язмышы, чөнки Рәхим Саттар ул шулай ук пленга эләгә. Муса Җәлил белән бергә Идел Урал легионында антифашистик оешмада иң актив катнашучыларның берсе була. Әмма ләкин ул аннан кача ала. Бер мәлне юкка чыга. Ул вакытта бит инде менә шушы Җәлилчеләр фаш ителгәнче берничә төркем качкан була бит инде. Качарга алар аны оештырып җибәрергә өлгергән булалар. Менә шушы төркемнәрнең берсендә ул кача.
Һәм инде күп әдәбиятта ул языла, шуннан соң аның язмышы билгесез, хәбәрсез югалган дип. Әмма ләкин истабарларның шул ук Шаһинур Мустафинның тырышлыгы буенча, соңгы вакытта аның турында беләсезме, коточкыч нәрсә билгеле, ул да булса, ул 5 иптәше белән Польшага кадәр барып җитә. Польшада ул дошман засадасына эләгә. Һәм шушы дошман засадасыннан качып, алар пешән кибәне астына керәләр. Пешән кибәне астында буларны дошманнар күреп ала һәм аларны тереләй яндыра. Шулай итеп, аның һәлак булган урыны Польша җире. Безнең бер язучыбыз, менә теге фикерем каушап китте. Шаһин Рабинның сүзләре буенча, бер язучыбызның шундый сүзләре бар. Мин мәңгелек утка тыныч кына карый алмыйм. Шушы мәңгелек ут уртасында рәхим саттар дөрләп янадыр шикелле ди ул. Менә шундый һәрберсе аяныч язмышлар. Аннан соң менә шушы Нух Идрисовны алсагайме, ул менә теге магический дип әйтим инде русча, гомумән әйткәндә, ул Карелия җирендә 26 яше тулган көнне Матросов батырлыгын кабатлап 26 пулядан һәлак була. Һәм инде бүгенге көндә Карелияның Суярвей шәһәренең урамнарының берсе Нух Идрисов исемен йөртә. Менә безнең якташыбызны ерак Карелиядә менә шушылай хөрмәт итеп, аның исеме белән хәтта бер урамны да атаганнар. Әлфия ханым, бәлки менә шушы сезнең мактаулы эшегездә, шушы проектыгызда яшьләр, мәктәп укучылары, студентлар ярдәм итәргә алыныр. Музей белгечләре, сез әле үзегез мөрәҗәгать белән чыкмадыгызмы? Беләсезме, менә шушы проектны эшләгәндә мин үзем РВИО, Российский историческо-военное общество дип расшифровкасының, мин шунда әгъза булып торам. Һәм менә шушы проектны эшләгәндә миңа әлбәттә шушы Татарстан бүлеге РВИОның аның башкаручы директоры, ул да булса Татарстан дәүләт музее генераль директоры Назипова Гөлчәчәк Рахимзяновна, менә шәхсән аның менә шушы проектны эшләгәндә ярдәме зур булды. Һәм инде менә ул проект безнең хәзерге көндә шушы РВИО сайтында тулысынча һәм инде Милли музейның Бөек Ватан сугышына багышланган бүлегендә урнаштырылачак. Менә бүген урнаштырылгандадыр инде ул. Шуңа күрә укучыларга килгәндә, безнең шушы проектта, әлбәттә, анда мин бер үзем генә чыгыш ясамадым. Анда мин бик зур рәхмәтлемен Илнар Низамиевка, Татарстанның атказанган артисты. Ул бик күп итеп матур гына шигырьләрне укыды. Дмитрий Баранов, безнең актерыбыз, шулай ук шигырьләрен укыды. Һәм инде аннан соң 13-нче татар гимназиясе укучылары да аларның шигырьләрен бик матур иттереп укыдылар. Һәм инде ул шушы проектта урын алды. Шагыйрь Исмәгыйль Шәйфиев 1913 елда Башкортстан Республикасы Кыйгы районы Үрге Кыйгы авылында туа. 1941 елның июнендә фронтка китә. Ватан сугышында лейтенант-таксист булып катнаша һәм зур батырлыклар күрсәтә. Солдат шагыйрь 1943 елның 17 сентябрендә Смоленск өлкәсендә барган каты сугышларның берсендә батырларча һәлак була. Һәлак булган урыны Смоленск өлкәсе Кузьмиченко авылы. Идел буйларында йөргәндер бу. Идел буен үзлеп сөйгәндер. Идел кебек киң күңелле халык. Бәхете өчен гомерен биргәндер.
Яр буенда үскән тал төбендә сөйгән ярын сагынып көткәндер. Көмеш кебек нурлы айлы төндә бит очларын суырып үпкәндер. Үпкәндер дә шаян саубулашып, көлемсерәп, җырлап киткәндер. Иртәгә кил тагын тал төбенә, күрешергә вәгъдә иткәндер. Сугыш кыры. Дошман тармар ителеп, бу урыннан ерак-еракларга сөрелгән. Идел егете үлгән. Аның кабре матур чәчәкләргә төрелгән. Күз алдымда ялгыз кабер ташы. Чәчәкле һәм кызыл йолдызлы. Ватан өчен кызганмаган башын, ватанымның батыр бер улы. Идел буендагы тал төбендә сөйгән яры сагынып көтәдер. Нурлы айлы төндә тал төбендә килмәүенә күңеле китәдер. Бәлки шулайдыр. Бәлки тал төбенә җырлап-җырлап бала сөядер. Әткәң иде улым, әткәң шулай, кыю батыр иде.